Сәлам, шаяннар! Табигать дөньясына сәяхәтебезне дәвам итик. Бүген мин сезгә опоссум турында сөйләрмен. Опоссум сумкалы хайван. Әлеге җан иясенең буе кечкенә. Аның зурлыгы песинеке кадәр, йоны соргылт төстә. Опоссумның койрыгы озын һәм сыгылмалы. Ул аның ярдәмендә агачларга үрмәли. Көчле койрык аңа өн ясарга да ярдәм итә. Опоссум, имезүче хайван. Ул балаларын сөт имезеп үстерә. Дуслар, әлеге хайван нинди тавыш чыгара? Ишеткәнегез бармы? Юкмыни? Әйдәгез бергәләп тыңлыйбыз. Әлеге җан иясен Канаданың көньягында, Көньяк һәм Төньяк Америка илләрендә күрергә мөмкин. Опоссумнар урман, дала һәм ярым дала кебек урыннарда көн итә. Әлеге хайван төрле төр ризык белән туклана. Алар җиләк-җимешне, үсемлек орлыкларын, кукуруз бөртекләрен яратып ашыйлар. Кайвакыт кимерүчеләр белән дә туеналар. Опоссумнар Җир шарындагы иң борынгы хайван булып санала. Алар бүгенге көнгә кадәр үзгәрмичә сакланган. Опоссум бик хәйләкәр дә әле, ул дошманнан бик оста саклана. Куркыныч туган очракта, ул җиргә ава һәм селкенми ята. Өстәвенә, сулаудан да туктый. Дошманы киткәнче әнә шундый кыяфәттә ята. Шаяннар, опоссум турында бик күп сөйләдем. Ә хәзер сорауларга җавап биреп карыйк. Опоссум җир-су хайванымы? Юк. Юк, әлбәттә. Җир-су хайваннарына бака һәм тритоннар керә. Бәлки ул сөйрәлүче хайвандыр? Юк. Юк, афәрин. Опоссум елан, кәлтә, ташбака кебек сөйрәлеп йөрми. Алайса ул имезүче хайванмы? Әйе. Нәкъ шулай. Җавабыгыз дөрес. Ә хәзер икенче сорауга күчик. Опоссум мондый тавыш чыгарамы? Юк. Юк, әлбәттә. Таныгансыздыр, дуслар, бу фил тавышы. Бәлки монысы опоссум тавышыдыр? Юк. Юк, монысы арыслан тавышы. Ә монысы? Әйе. Әйе, менә монысы опоссум тавышы. Афәрин, булдырдыгыз. Бүгенгә шулар, шаяннар. Мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларда сезне тагын бер җан ияләре белән таныштырырмын. Ә бүгенгә хуш-хуш!